Менә дуслар, 3нче көн сторизга куйган идем, миңа сораулар бирегез дип. Әллә эш белән мәшгуль булып, әллә онытканмын, җавап бирмәгәнмен. Шуңа күрә хәзер юлда барам, вакыт бар, әкрен генә сорауларга җавап бирә башлыйм. Хыялланам дип бүгенге көндә бик әйтәлмим инде. Менә бер 15 ел элек Басков белән Шарманканы җырлыйсы килә иде. Красиво ты вошла в мою грешную жизнь. Менә шуны җырлаган артистны яратам. Коттеджный поселок Орловское. Шунда? Шәп. Шәп. Ну ерак бит. Но алай берсә килербез дип дигән өметтә калам. Көтегез. Афишларын карап барыгыз. Бик зур рәхмәт теләкләрегез өчен. Ходай Тәгаләнең амин дигән чагына туры килсен. Күптәннән инде йорт төзисе килә. Менә шул йортны төзесәк, алай берсә хыялым тормышка ашар иде. Күптәннән буга инде ул сторисны куйган идек. Хәмдүн апаның җыры белән килегез, килегез, Казаннарны күрегез дип. Хәзер югалган инде ул күрәсең. Шуңа күрә лентага чыгарып булмый. Но мин үземне ул кадәр әйбәт кеше дип уйламаган идем, конечно, рәхмәт. Но әткәй-әнкәйгә, укытучыларга, апама, аларның тәрбиясе бик зур рәхмәт. Эх, үземнең дә беләсе килә шуны, кайчан Мәскәүгә барып җырларбыз микән дип. Әлегә билгеле түгел шул берәйбер дә планлаштыра, ләкин кем белә бит нәрсә булачак киләчәктә. Шул. Шәп. Как только так сразу, малай. Без только уже әзер. Хәлләр әйбәт, балалар, Аллага шөкер. Кыз артыннан барып, тагын бер малай алып кайтсаң бик хәтәр була инде, улаймы? Бу теге ни кебек инде, берәүгә сорау биргәннәр бит, сез арак эчәсезме? Сорау булса юк, тәкъдим булса әй дип әйтә диген шул кебек. Мондый сорауларны директ языгыз, ям. Ну, алар бик күп инде, айрыша ниндирәкне айырып кына әйтеп булмый. Бик күп яраткан җырлар бар. Башкортстанда да ял итәбез, Татарстанда да ял итәбез, Россиядә да ял итәбез, чит илдә круизда да ял итәбез. Вообще гел ял итеп кенә яшибез. Эй, рәхәт дөньясы. Менә әле машинада загорать итеп китеп барабыз. Дөресен генә әйткәндә, ул авылга кайтмаганга инде хәзер бәләки чакта гына соңгы тапкыр булдым бугай. Картәни дә, картәти дә әткәй яклап инде күптән юклар, ләкин шулай да бер кайтып күрер идем ул авылны. Бу сүзләрне ишетергә бик мәслихәт әлбәттә, бик шатбыз. Киләчәктә яңа альбомнар белән сезне тагын да шатландырырга тырышырбыз. Алла бирсә тиздән чыгачак тагын бер альбом.